Якыннары аны яратып көдрәчәч дип йөртә. Күңел җылысы кечесенә дә, олысына да җитә. Аның тавышына битараф калып булмый, нинди генә телдә җырласа да. Җырлаудан тыш киноларда төшә, рольләрне тавышландыра. Ул төрле дөнья күләм чараларының илчесе, ул күп кырлы, ул тулы тормыш белән яшәүче. Татарстанның атказанган артисты Эльмира Калимуллина. Мәрхәмәтле кешеләр бар, булганнар һәм булачак. Мәрхәмәтле кеше генә яхшылыкка юл ачар. Рәхмәт сиңа мәрхәмәтлем, рәхмәтнең дә алсын. Ахыр чакта тормышында син бәхетле булырсың. Рәхмәт сиңа мәрхәмәтлем, рәхмәтнең дә алсын. Ахыр чакта тормышында син бәхетле булырсың. Бүген без Калимуллинар гаиләсендә кунакта, шундый зур һәм тату гаиләдә. Бу минем әнием Лилия, әтием Рамил, абыем Илдар һәм абыйның хатыны Алсу. Менә танышыбызга бик шатбыз. Эльмира шундый җырларга ярата, сәхнәне ярата. Ә менә бу сәхнәне ярату ул кечкенә чактан булды. Без төзүчеләр гаиләсе. Минем әти дә төзүче иде, үзем дә, иптәшем дә, ләкин безнең гаиләдә гел җыр. Яңгырады, әйме? Җырларга яраттыгызмы? Әллә соңгы радио һәм телевизордан җырлар? Әни бәрәңге шигендә дә җырлыйдыр. Әти биргә яратадыр. Безнең нәселдә музыка яратучылар, баянда уйнаучылар, җырлаучылар, биючеләр бар инде. Димәк, иҗаттан ерак кешеләр түгел икән сез. Безнең искитәрлек әйбер юк иде инде безнең өчен. Җырлый. Мин әле хәтерлим, сөйләшә белмәй. Җырларга тырыша иде ул. Иң беренче мәртәбә сәхнәгә чыгуым 6 яшьтә иде. Сеңлемнең музыкаль мәктәбендә отчетный концерт, шунда Алия как сюрприз итеп Эльмираның чыгышын ясады. Эльмира безнең Вакузница дигән җырны җырлады. Әти хәтерлиме икән үзең ул җырны? Аның күлмәгән чәчәкле тиндер. Кызыл төстә. Кызыл төстә. Беләсезме? Хәзер тәмле күз алдында ул. Аның бәлки генә Күдрәчәчле, бырла җырларым шунда. Җырлаганда мин бик күп кешеләрнең йөзләрен, теге елмаеп караган йөзләрен күрдем дә, миңа бик ошады ул. Һәм миңа бик күп тюльпаннар бүләк иттеләр. Мин уйладым, рәхәт икән сәхнәдә торырга. Очмыйча син түзеп бара, Очмыйча син түзеп бара, арыларың канат барда. Һәм менә шулай инде без абыем белән бергә инде музыкаль мәктәпне бетердек. Абыем баянда, мин фортепианода уйнадым. Абый да безнең иҗади кеше икән. Иҗади кеше, шигырьләр дә яза. Һәм ул безнең техник фәннәр кандидаты. Әбәү. Шулай. Яшь булса да инде үзенең исемнәре дә бар икән инде. Бар. Иҗатны сайламадыңыз. Минем өчен иҗат бер кайчан да шөгыльләнү юлы булмады ул. Без бер кайчан да җырны да, музыканы да безнең профессия булыр дип уйламадык. Ул минем музыкага ничек килүем, ул аерым юл. Минем бик яхшы дустым Марат, аны инде беренче сыйныфта музыка мәктәбенә әтисе-әнисе җибәрде, ләкин мин аңа бер дә шаккатмадым. Ләкин менә әллә икенче, әллә өченче сыйныфта укыганда ул мәктәптә чыгыш ясады. Оннан соң баянда уйнап, оннан соң минем инде дустан начаррак буласы килмәде дә. Мин әнигә килеп, мин дә музыка мәктәбенә барам. Көнләшеп әйттем. Ләкин Эльмир менә дөрес әйтте, музыка мәктәбенә кергәннән соң гына икенче төрле иҗади эшләрем яхшырак булды. Кайбер вакытта шигырьләр дә язгаладым, рәсемнәрне моторрак ясап булды. Ул музыка, ул бит
шөгыльләнә түгел, профессия гына түгел, ул кешене төрле яктан ача торган бер эш. Аннары бит шундый бер бар, безгә бөтенебезгә дисциплина кирәк. Кеше ике мәктәптә укыганда, безнең кебек әле спорт мәктәбенә йөргәндә Мин түгел, син каратага йөрдең. Мин каратага йөрмәдем. Алай да булса, ике мәктәптә укыган кеше ул үзенең вакытын бик әйбәт планлаштырырга тиеш. Шуңа күрә ул яктан да ул тагын бер зур булышы булды инде. Ике мәктәптә укыдыгыз. Шул вакытта ике югары уку йортына тәмамладың, әйме, Эльмира? Минем бер куркыныч вакыйга булды инде. Мин консерваториягә килгәч, вокалда булдым инде. Җырлыйм һәм пац тавышым югалды. Мин бер сүз дә әйтә алмыйм. Белмим, минем йөрәгем дөп килә башлады һәм мин уйлыйм, мин бит бер нәрсә дә эшләргә, мин эшли алам инде, һөнәрем бүтән юк. Әтием белән киңәш алдым инде алардан һәм менә экономик факультетын тәмамладым әйе. Әти, сез үзегез этәргеч бирдегезме соң балаларга? Әллә үзләре шундый алар? Актив? Үзләреннән инде алар башта. Иң беренче үзләренне балага аңлатасың. Әгәр дә син бер мәртәбәдә башлаган эшеңне тамамламасаң, аннары ул уже шулай китә. Бер мәртәбә эшеңне бетермәдең, икенче мәртәбә бетермәдең, ул аннары Гадәткә керә. Әйе. Шуңа менә мин аларга әйтәдем. Менә миңа барыбер, сез телевизор карыйсызмы, компьютер уйныйсызмы? Ул вакытта мәсьәләр иде, шундый. Дәйнди бар иде. Миңа барыбер. Ләкин сезнең менә ел ахырында эшле булырга тиеш түгел. Пожалуйста, музыка мәктәбендә дә, мондый укыганда да идәчестә булырга тиеш, әйткән эшләрне бетергә тиеш. Ничек сез эшлисез аны? Миңа барыбер. Безнең нык дисциплина булды. Дисциплина? Әйткән сүз бетәләргә тиеш. Миңа эшләргә тиеш. Әти шундый ук. Әти йомшагракмы? Менә әни безнең дисциплина яклы. Әти безнең ничек? Әти балаларны жәлләмәдем. Жәлләсең инде ничек жәлләмисең? Особенно кызыңны жәлләсең инде. Димәк, безнең Эльмира әти кызы. Кызлар әтиләрен бейтәләр кирәк булса. Бүген кичке аш тапшыруында Әмма сәхнәгә чыккач, белмим, нинди төстә булдым икән мин. Яшел төстә булдым мин. Без сугышмадык, бер кайчан да менә теге усал итеп сугышмадык. Булмады. Булмады бит. Юк, булмады. Сайлы сугышым. Әйе. Бер ярты сәгатьтән әни килеп, бүтән балалар тапшыруды караганнан соң йокларга яталар. Әсез. Началана булды, килеп ятабыз. Алар менә беләсеңме, утыралар һәм әйтәләр, теге русча әйткәндә. Ну, удиви нас. кичке ашларыгыз безнең белән үтсен. Шулай ук бер интервьюда мин укыдым. Эльмира әйткән иде, без кичкенә чактан эшләп үстек. Ике бакчабыз бар иде. Шуңа күрә без бәрәңгене үстерә беләбез, аны эшкә теп үстек дип. Димәк, шуннан да кичкенә чактан эшләп үсергә кирәк дигән фикердә. Әлбәттә. Безне караучылар тыңласа, безнең балачак булмады. Укыдылар да эшләделәр. Укыйлар да эшләр, укыйлар да эшләр. Ләкин балачагын уйнап кына уздырса, ул аннары эшләргә күнекми. Ул мин шулай уйлыйм инде. Әлбәттә безгә мәсәлән безнең әни ул менә шулай бик эшләп үскән кеше, әти дә авыл егете. Һәм без үскәндә алар безне жәлләделәр. Мәсәлән, бакчага барганда без 7-дә 6-да түгел, безне 9-да 8-дә уяндырып без бардык. Әлбәттә безнең уйнарга да вакыт булды. Ләкин кирәк булганда без бөтенебез гаилә, без бөтенебез бергә эшлибез. Әти-әнидән дә бик күп тора, чөнки безнең әти-әни алар безгә гел үрнәк булдылар. Әтинең белмәгән эше юк, әнинең белмәгән эше юк.
нәрсә булса да, безнең берәр зур сорау торса, безнең гаилә алдында, безнең гаилә советы уздыра иде. Балачактан ул без бәләкәй булсак та, мәсәлән, берәр алырга кирәк. Безнең әти-әни безне җыя иде, сөйләшә иде безнең белән. Алар безнең шундый Ничек гаилә бюджетын бүләбез дип инде. Бәлки ничек эшликсез, ничек уйлыйбыз. Һәм без балачактан гаилә ул без бергә икәнен булдык. Әти-әнинең аерым проблемалары, безнең аерым проблемалар шундый булмады. Бу гаиләгә килеп эләккәч, ул шундый бик җиңел, шундый күңелгә якын процесс дип әйтик. Чөнки теге беренче танышудан алып, минем өчен бу бер дә чит кешеләр булмады. Һәм чынлап та алар бер-берсен тыңлап, бер-берсен яратып, бер-берсе белән киңәшләшеп, шундый гаилә булып тоелдылар миңа беренче танышудан бирле. Һәм инде менә хәзердә инде мин моңа тулысынча үзем инандым. Һәм инде бергә дуслашып Яшәргә насыйп булсын инде, әлбәттә. Эльмира, синең очракта син үзеңне танылып уянган дип әйтә аласың. Чөнки шундый зур проект булды, ул Голос проекты. Аңа кадәр синең әлбәттә эш нәтиҗәләрең бар иде. Конкурслар, фестивальләр. Ә менә шулай да бөтен Россиягә танылу ул шушы проекттан соң булды. Каз канаты кат-кат була, ир канаты ат була. Ши җирләргә китсәң булсаң, йөрәгем мин ашкына. 31 декабрь булды. Һәм без абый белән кибеткә бардык. Мин теге помидорлар, кыярлар җыя башладым һәм миңа бер тапкыр кеше килде дә, "Сезнең белән фотога төшимме әле?" Мин алай торам. Бер кулда помидорлар, икенче кулда кыярлар, мен әйтәм, "Әйдәгез, төшик." Аннары тагын бер кем әле бәләкәй генә кыз килде. Минем менә монда акчам бар, сез миңа автограф бирегез әле. Менә шулай итеп, мин үземә икенче төрле игътибарны сиздем инде. Әти-әни сиздеме? Башка барып җитмәде дә башта. Мин иң беренчедән бик Эльмира өчен борчылдым. Мәскәүгә дә бер-ике мәртәбә бардым. Бала нинди нагрузка алып барганын сиздем дә, мин бит әни. Шуның өчен мин иң беренче борчылдым бала өчен, Эльмира өчен. Проектта менә булганда, аның өчен һәрбер этаплар үтү, шуның да бик зур сынау булды әлбәттә. Менә аның өчен җан атып утырган хәтерлисезме? Даже минем әти хәзер мәрхүм инде. Ул теге шундый тыныч ул теге эмоцияларын күрсәтмәй иде. Теге әнкәй сагыннан сикәйденде. Диванда сикерә, молодец, кычкырып. Барышта голосның нәрсә икәнен белмәдек. Безнең бит Эльмира әйе проект башлана, мин анкета җибәрдем, фонограмма җибәрдем, менә беренче кастингка барам диде ул, ләкин әйе апаем хәерлесе булсын дип генә озаттык без аны. Әле анкетаны тегендә Голоска тапшыру өчен абый миңа булышты. Аның җиңел кулы белән димәк. Шуны мин аны хәтерләмим инде, ләкин без башта аңламадык Голосның нәрсә икәнен. Аннары инде беренче тапкыр беренче каналдан караганнан соң гына. Аннары интернеттан ул Voice дигән проект турында укыганнан соң нинди масштаблы нәрсә икәнен без аны аңладык. Чәчләр үрә тормадымы? Булды урас. Беренче мәртәбә телевизордан аны күргәч, мин уйладым икән, балакаем кая килеп керде инде. Иң беренче. Ләкин үземә ничек дип үз уйларыма җыярга иттем, ярар, Аллаһ Тәгалә язмаган эш булмый дип, артык борчылмаска, нитмәскә, әгәр дә мин артык борчылсам, ул бит энергетически Эльмирага да бәрелә. Шуңа мин үз эшемне алып барып, нитем Аллаһка тапшырдык дип, беренче карагач кына, конечно, бик каты тукыннандым. Уже все финалга чыкканда аны инде сөйләп бетерерлек түгел. Күз яшьләре чыккан. Менә именно бу минем бала дип аңлап булмый. Менә күңел аны аңлап бетерә алмый. Дорогие друзья,
Я очень счастлива стоять на этой превосходной сцене. Для меня большая честь представлять Татарстан на первом всероссийском, да международном великолепном конкурсе «Голос». Я хочу сказать огромное спасибо всем зрителям, которые меня поддерживают. Эльмир, сиңа мөһимме менә әти-әниләр сәхнәдә син чыгыш ясаганда алар син өчен җыйнап торулары? Бәләкәй чактан конкурсларга йөргәндә ул минем белән дә һәм миңа карамый, чөнки үзенең энергетикасын бирә, көчен. Миңа карамый. Ул минем белән дә һәм минем белән дә түгел. Мин залда утырадыр, менә бер җирдә, и мин әйтәм, кызым, мин янымда. Син мине күрми, но ул белә, что анисе янымда. Әти безне телевизордан күрә. Әйе. Җанатып тора. Бер караганда залда карау ул бер нәрсә бит инде. Телевизордан икенче нәрсә. Анда соңыннан башлана, Эльмира бит инде үзенең талантларын күрсәткәч, анда звонок. Почти ярты төн уже. Соңыннан безнең президент кунакка чакырды бит безне. Шунда ул тоже шундый шат. Ана ике татар кызы бөтен дөньяны шаккатыр дип әйтте миңа. Миңа туры да барабызга да. Ләкин әти йөрәге бит яна. Шулай ук шатлана. Шушы зур проектлардан соң күп очракта кеше югала. Ләкин Эльмирның проектлары бара кебек. Без оештырдык инде беренче сольный концерт атты. Менә абыем Алсу белән һәм минем директорым инде Аня Мәскәүдә булган. Менә без шундый бәрәкәй генә команда булып, бик зур эшне эшләдек. Республика концертларынан башладык. Без инде киңәшләшкәндә шундый планнар куйган идек, теге кичрәктән зурга барырга. Һәм дә шулай да килеп чыкты башта республика шәһәрләрендә, аннары Татарстан башкаласында, аннары инде Россия башкаласында шундый тур булып узды. Һәм инде Алла бирсә, алга таба да бу Эльмирның концерт эшчәнлеген дип әйтик, дәвам итәргә планлаштырабыз, Алла бирсә. Бүген без Эльмира Кәлимуллина гаиләсендә кунакта. Минем дустым булыр өчен Мине яратырга һәм хөрмәт итәргә кирәк. юлны карамайча чыкса, Мин аңа игътибар итмим. мин яратам, Тормышны, мин яратмыйм. ялганны. 20 елдан соң мин Бәхетле хатын, әни һәм Грэмми лауреаты. Киноларга килгәндә исә, үзеңне актриса буларак ачасың? Җиңел эш түгел ул, чөнки менә сәгать 6-га киләсең иртүк. Һәм сәгать 10-да гына тәмамлыйсың. Анда грим, анда без менә 3 ай Кырымда булдык. Анда шундый салкын иде. Аннары кояш чыккач безгә эссе. Аннары бик салкын булгач, анда шундый җил чыкты. Менә безнең декорацияларда очып киттеләр. Безгә әле теге сценарий буенча сүзләрен дә әйтергә кирәк. Минем үзем чәйнәп алдым һәм җылытам үземне, чөнки бик салкын иде. Әлбәттә бик кызык инде эш. Мин көн саен сюрприз инде мине. Аллага тапшыру дип әйтәсең. Бу очракта да шулай. Нәрсә дип әйтәсең? Каршы килеп булмый. Әгәр дә ул баланың язмышыдыр. Мин белмим.
Хәйрия акцияларында катнашасың. Шул ук вакытта Хабенский белән әймен берлектә оештырылган чараларда булды. Бу менә күңел сораган әйбер булып чыга. Әйе, әлбәттә. Константин Юрьевич Хабенский белән без 2013 елда таныштык. Ул безнең универсиада елы булды инде. Һәм ул миңа нәрсә дип әйтте инде. Эльмира, менә безнең проект бар. Әле әйтмәде, нәрсә булуын, нәрсә эшләргә кирәк, нинди катнашуы кирәк минем. Мин әйтәм, согласна. Ой, әйтәм, мин бит әле бер нәрсә дә сезгә сөйләмәдем, әйтмәдем, әйтәм, я уже согласна дип әйттем дә. Һәм аннары безнең кастинг булды. Поколение Маугли дигән музыкаль спектакль без оештырдык. Һәм бөтен саткан билетларның акчаларын Константин Юрьевичның фонд бар по борьбе с онкологией детской. Менә шул фондта безнең акчалары. Дом Роналда Макдоналда дигән безнең өй бар. Анда балалар әни белән, әти белән яталар. Ой, аны әйтеп бетергесез инде. Бик авыр да һәм син чыгасың сәхнәгә, син бит инде елмаярга кирәк, аларга инде күңелле булсын дип. Аларга карыйсың, кайбер бала катетер белән, кайбер бала шундый зур перевязка белән ята. Ул йөрәгемә инде ярамый, но мин инде белмим. Ул күңел эше, шуңа күрә мин барам һәм җырлыйм инде. Безнең инде әйе бүләк итәсең. Тагын проектларның берсе, ул да булса кафе. Минемчә, гаиләдә мин авантюрист инде. Әйе. Минем достым бар, Илнур. Ул килде дә әйтә, менә минем фикерем бар. Әйдәгез әле кафе ачык. Мин өйгә килдем, мин әйтәм, беренчедән абый белән сөйләштем. Мин әйтәм, абый. Ничек уйлыйсың? Ничек уйлыйсың? Менә шулай әйтә. Әйдә, нишләп попробуем дип әйтте. Менә попробовать. Әни белән әти белмәде. Без абый белән киңәшләр. Әйе. Менә һәм хәзер сез монда безнең кафе инде безнең гаилә проекты һәм интерьер буенча да, ремонт буенча да, бөтен әйбер буенча без киңәшләндек инде һәм меню төзедек. Безнең менюда бик тәмле коктейльләр дә бар. Менә бу коктейльләрне капкарыйсы килә башлады хәзер. Хәзер без бик тәмле коктейль ясыйбыз. Безгә кирәк сөт, тундырма, шоколад, карамель сиропы һәм шоколад сиропы. Без хәзер карамель топпингын монда салабыз һәм шоколад сиропын. Һәм шоколад. Менә шулай итеп без тәмле генә коктейль ясадык. Үзегез дә ясый аласыз. Тәмле булсын. Һәм безнең иң яраткан сорау бар. Тапшыруның ахырында бәхетле гаилә сыры нидә икән ул? Бер-береңә хөрмәт итү. Бер-берне аңларга кирәк. Бер-береңә юл бирергә кирәк. Кешеләрнең тату яшәр өчен кыйммәтләр системасы бер булырга тиеш. Әйе, ул хөрмәт тә,
юл бирүдә ул кыйммәтләр системасы, ул сүзләр бөтен әкән сүзләрне бергәләштерә дип. Монда сез ничнән дә җипләп нокта куючы Илдар. Афәрин. Һәм алсу инде әйтә иң мөһиме нәрсә безнең гаиләдә. Мәхәббәт. Мәхәббәттә, дуст татулыкта, хөрмәттә алга таба да яшәргә насыйп булсын. Амин, шулай булсын. Кәлимуллиннар гаиләсе бердәм, тормышка дөрес карашлы, ачык һәм ихлас булып чыкты. Оясында ни күрсә, 3 канында шул булыр дип тикмәгә генә әйтмиләрдер. Шуны истә тотсагыз, гаиләгездә барысы да яхшы булыр кебек. Киләсе кичке ашларда очрашканга кадәр.